Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. 300 тысяч тот аванс, который я заплатил в кассу. То есть вот такая схема. И вот сейчас не знаю, как все сложится. Автосалон хәйләсе. Әлмәтле 2 тапкырга кыйммәтрәк машина сатып алырга мәҗбүр булган. Район халкын юл йөрү кагыйдәләрен бузмасыннар иде һәм үзләренең сәламәтлекләрен сакласыннар иде. Балалар иминлеге. Азнакайда 44 ел рәттән үткәрелүче бәйгенең җиңүчеләре бүләкләнде. Барысы да башта чишмәгә килеп су эчә, яки өйләренә су җыеп алып кайтып китә. Әлеге су аерым көчкә ияди халык. Шишмә бәйрәме. Ямаш авыл җирлегендә ел саен уздырыла торган чара буыннарны берләштерә. Әлмәттә киләсе ягу сезонына әзерлек башланды. 12 майдан белгечләр гидравлик сынауларга һәм җылылык трассаларын профилактикалауга керештеләр. Эш графигы төзәтелергә мөмкин. Шул ук вакытта 2026 елгы ремонт кампаниясе дә дәвам итә. Масштаблы реконструкция Гатин больничный урамнарыннан алып 2нче канализация насос станциясенә кадәрге участокта үз ирешле канализация коллекторының 2нче этабына кагылачак. Тормыш өчен инфраструктура милли проекты кысаларында гамәлгә ашырыла торган проект февральдә старт алды. Модернизациядән соң шелтәрләрнең үткәрү сәләте артачак. Бу шәһәр халкының 70%-тан артыграгы өчен хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшыртачак. Автосалон рекламасын күреп, онда машинаны арзан бәядән алып булуын белеп, әлмәтле кыргалдарлар хәйләсенә эләккән. Әлмәттә яшәүче 660 мең сумга Lada Granta сатып алырга теләгән. Алдан 300 мең түләгән һәм иске машинаны трейд-инга тапшырган. Ләкин ул килешүдән канәгать булмагач, баш тартырга уйлый. Салон хезмәткәрләре ачык шантажга күчә. Гади сатып алучының 2 тапкыр кыйммәтрәк машина сатып алырга мәҗбүр ителү турында хәбәрчебез материалында. Минтахир Мифтахетдинов безгә ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Ул 19 январь көне яңа машина сатып алырга Чаллы шәһәренә бара. Иратның планы гади: иске машинаны трейдингга тапшыру, 300 мең акча өстәү һәм вәгъдә ителгән барлык ташламалар белән 660 мең сумга яңа машина алу. Ләкин килешү вакытында машинаның бәясе Иратның күз алдында үсә башлый. Килешүдән баш тарткан өчен автосалон хезмәткәрләре аны штраф белән куркыталар. Бу аңа 400 меңгә төшәчәген аңлый Ират. Шуңа ярты миллионга якын акчасын югалтудан куркып, бу кеше документларга кул куя. Ну, выбрал один вариант. Ладно, выбрал, подписал так все машинально. Уехали, да? Ну, на новой машине уже. Бер вариант сайладым, барысын да имзаладым да яңа машинада кайтып киттем. Аннары мин аңлый башладым. 1 миллион 800 меңлек машина булды бит бу. Кредит килешүе 1 миллион 440 мең. Шуннан мин автосалонга карата дәгъвалар яза башладым. Вот на трейд-ин 230 тысяч и 300 тысяч аванс на 530. Но я думаю, написал, чтобы они включили в стоимость. Шулай ук 70% күләмендә штраф таләбе кулланучылар хукукларын яклау турындагы законга каршы килә дип өстәде Минтахир Мифтахетдинов. Бу турыдан-туры психологик басым ди ул. Хәзер алданган әлмәтле судта үз хукуклары өчен көрәшергә уйлый. В иске мы указали 700 тысяч, основной долг. Дәгъвада без 700 мең төп бурычны таләп итәбез. Бу 700 меңдә минем 300 мең алдан түләп куйган акчам да бар. Ягъни бу аларның шундый алдау схемасы. Хәзер эшләр ничек барасын да белмим. 300 тысяч тот аванс, который я заплатил в кассу. То есть вот такая схема. И вот сейчас не знаю, как все сложится. Суд утырышына дәгъвачы машинаны сатып алырга барган дусты белән килде. Судта ул шаһид буларак катнашачак. Это чистый развод, это чистый обман. Это удивительная просто вещь. Удивительная просто вещь. Бу бит күзгә карап алдау. Мин шаккаттым. Гадәттә бу хәлләрне телевизордан карап кына белә идек зур шәһәрләрдә. Ә безнең хәл шаулда булды бит. Һичшиксез гаделлек җиңәргә тиеш. Безусловно, чтобы справедливость восторжествовала, это одно. А второе, они должны понести какую-то, значит, финансовую и моральную нагрузку в этом плане. Суд утырышы икенче якның булмавы сәбәпле күчерелде. Киләсе очрашу 7 июльгә планлаштырылды. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Также мы указали их адрес по набережным Челнам.
Ознақойда куркынышсыз тәгәрмәш деген бәйгенің жеңушілерін бүләклеу тантанасы узды. Россияда әлігі шора 44 ел рәттен мәктәп оқушыларын бірләштірі. Бәйгенің муниципаль этабы апрель айында узып, ұсталық ярышында 20 команда составында барлығы 80 талантлы оқушы күш сынашқан. Балалар 5 котлаулы станцияда сынауларны оңышлы етіп, инде нәтижелерін көрәлер. Теманы Эльмира Шарифуллин дәвам итә. Конкурсның төп максаты юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау, укучылар арасында юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтү, юлда законнарны ихтирам итүче грамоталы гражданнар тәрбияләү. ЮИТ – это сила, ЮИТ – это класс. Куркынычсыз тәгәрмәш бәйгесен уздыру районда изге гамәлгә үрелгән, һәм ул юл хәрәкәтенең яшь катнашучылары өчен җитди имтихан булып санала. Бәйге этапларында балалар теорияны өйрәнеп, беренче ярдәм күрсәтү станциясендә шартлы рәвештә яралыларны коткару күнекмәләрен үзләштергән. Велосипедта фигуралы йөртү буенча осталыкларын да күрсәткән. Быелгы статистика килгәндә, Ознакай районында балалар катнашындагы юл хәрәкәтләре булмады. Һәм алга таба да шулай булып калсын иде дип теләктә калабыз. Һәм һәрбер балаларны һәм район халкын юл йөрү кагыйдәләрен бозмасыннар иде. Һәм үзләренең сәламәтлекләрен сакласыннар иде. Һәм менә бәйгенең 6-нчы йомгаклау станциясе. Ул бергә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы өчен дип исемләнә һәм 2 өлештән тора. Беренчесендә жюри агитбригадаларының 12 видеосын читтән торып тикшергән. Шулардан финалга иң көчле 3 чыгыш сайлап алынган. Без Усай урта мәктәбе укучылары. Без безопасный колесода конкурста беренче урын яуладык. Безнең класс җитәкчебез Мустафина Гүзәлия Тагировна. Без республикага барганда яхшы уңышлар дип көтәбез. Конкурс вакытында без бүтән төрле этапларны үттек һәм инде беренче урынны яуладык. Балалар беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнделәр. Велосипедны сүтеп җыярга өйрәнделәр. Аннан соң инде төрле фигуралар аша, төрле каршылыклар аша велосипедта йөреп күрсәттеләр һәм инде үзләренең юл билгеләрен белүләрен тест формасында үтеп күрсәттеләр. Балаларга мин республика этабында бары тик җиңүләр яулауларын телим һәм аларга уңышлар телим. Иҗади чыгышлар быел Россия Федерациясе Эчке эшләр министрлыгының юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясе оештырылуга 90 ел тулуга багышлана. На дороге не спеши, правила ты изучи, знай, как дважды два, жизнь у нас всего одна. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Нефтче сарайы Әлмәт музыка сөйчүләрен Валерий Гергиев җитәкчелегендәге Марин һәм Зур театрларының берләшкән симфоник оркестры җыйды. Мондый дәрәҗәдәге коллективның Кара Алтын башкаласына килүе Татнефть компаниясенең әлмәтлеләргә бүләге. Әлмәт яңадан Мәскәү Пасха фестивале маршрутының бір пункты арасында. Быел маэстро Валерий Гергиев нефтчеләр каласына айрым программа алып килде. Бүтін музыкаль дөнья билгеләп үткән 2 бөек дата. Композиторлар Сергей Прокофьевның тууына 135 һәм Дмитрий Шостаковичның тууына 120 ел. Быелгы сезонның айрым яңгырашы булып тора. Оркестр солисты Сербия пианисты Мира Евтич. Яшли Мәскәү консерваториясын оннары Гнесиннар исемендәге дәүләт музыка педагогика институты ассистентурасын тәмамлаганнан соң ул дөнья буйлап гастрольләргә чыга. Ләкин илебез коллегалары белән тогыз хезмәттәшлекне үзми. Егерме 29 көн эчендә оркестр махсус поездда меңләгән чакрымнарны узып, илебезнең 40 шәһәрендә концертлар бирә. Валерий Абисалович сүзләренчә, 25 ел элек бу проектны гамәлгә куйганда бөтен Россия масштабын алырга хыялланган. Ләкин арасында Әлмәтнең дә булуы аның өчен шәхси ачыш була. Пасха фестиваленең үз концепциясе өлешчә нәкъ менә Татарстанда туган дип дирижер. Когда я видел, как могут почти по-братски сосуществовать, например,
Матур ширкәүләр һәм мәчетләре янәшә торып дуслыкта яшәүләрен күргәч, Россиянең күп төбәкләрендә дә шулайдыр дип уйлап, музыканы төрле диндә булсалар да кешеләр өчен бердәм мәдәни дуслыкка, мәдәни символларга ия булу мөмкинлеге белән бәйләргә теләдек. Бу яктан Пасха фестивале ул православие диндәгеләр өчен генә булган музыкаль фестиваль түгел. Культурный символ. В этом плане пасхальный фестиваль это не только музыкальный фестиваль для православных, не только. 2026 елда фестиваль бу ел 25 еллык тарихны йомгаклый. Бу вакыт эчендә ул йөзләгән шәһәр, меңләгән башкаручы һәм миллионлаган тыңлаучыны берләштерде. Аның төп принциплары хәйриячелек, агарту эшчәнлеге һәм классик музыканың бөтен кешегә дә ачык булуы. Ләйсән Галиева, Игорь Назаров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмә телекомпаниясе. Узган елларда Ямаш авыл җирлегендә изге шишмә бәйрәме билгеләп үтелде. Бу вакыйга ел сайын җирле халыкны гына түгел, авылдан чыгып китүчеләрне дә бергә җыя. Ямаш авылындагы изге Очкы шишмәсенең 3 гасыр тарихы бар. Ул 1729 елда нигезләнгән. Халык әйтүенчә, әлеге шишмәнең суында көмеш ионнар бар дип санала. Шуның өчен ул озак саклана һәм дәвалау үзенчәлекләренә ия. Ел сайын шишмә янына җирле халык, шулай ук төрле шәһәрләрдән кунаклар җыела. Күптән түгел шишмә территориясендә реконструкция үткәрелде. Биредә ремонт эшләре дәвам итсә дә, монда һәрвакыт халык җыелып тора. Ямаш авыл җирлегендә бүгенге бәйрәмнең төп герое ул шишмә. Монда килгән кунаклар барысы да башта шишмәгә килеп су эчә, яки өйләренә су җыеп алып кайтып китә. Әлеге су аерым көчкә ия ди халык. Чараның программасы бой, сәхнәдә иҗат коллективлары бер-берсен алыштырып тора. Җирле халыкның яраткан көйләр яңгырый. Бәйрәм монда һәрвакыт ачык һавада уза. Катнашучылар арасында 45 ел шушы авылда яшәүче Татьяна Шолакова да бар. Ул үзенең авылының патриоты һәм моны сүз белән генә түгел, эше белән дәлилли ул. Ямаш турында шигырьләр яза. Чарада исә язган шигырь юллары җыр булып яңгырады. Нам очень нравится, мы можем прославить. Безгә бу чара бик ошый. Без үз авылыбызны җырларыбыз белән данлыклы итә алабыз. Туган авылыбызның матурлыгын күрсәтә алабыз. Менә безнең шишмәне ремонтлыйлар. Матурлагач, барыгыз да рәхим итегез. Просим, пока там еще реконструкция идет. Не пыли, ты путь дорожка, не пыли, по земле стелите травы ковыли. Бәйрәмнең төп традициясе кунакчылык. Сәхнәдә концерт барган вакытта шишмә читендә самоварлар кайный. Һәр кунак биредә сыйлана алды. Халык шишмә буйлап йөреп, аралашып, рәхәт итеп ялкынын уздырды. Проводится знак события, которое совершается на 5-й неделе после праздника Воскресения Христова. Это неделя о памяти самарянки, женщины, которая встретила у родника, у источника Иакова самого Христа. И в знак этого события мы тоже сегодня возле святого источника. Асaf Маджанов, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмә телекомпаниясе. Шәһәр паркында яз һәм хезмәт көне һәм Бөек Ватан сугышында җиңүнең 81 еллыгы уңаеннан масштаблы спорт бәйрәме узды. Барлык көрәш мәктәпләре вәкилләре бер күләмдә көч сынашты. Татар көрәшеннән башлап Бразил джиу-джитсу, классик грек-рим һәм ирекле көрәшкә кадәр ярышларны без дә күреп кайттык. Россиядә халыклар бердәмлеге елы, Татарстанда хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы елы дип игълан ителгән елда милли көрәш буенча турнир аерым мәгънәгә ия булды. 81-нче җиңү еллыгы көнендә бабаларыбыз батырлыгы белән хәзерге ватан сакчыларының батырлыгы арасында параллель үткәрелде. Динебездә дә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзе дә көрәшкән һәм менә бу көрәшне яраткан. Ни өчен? Чөнки спортның төрләре бар. Кайсылардыр ислам хуплый, кайсыларын хупламый. Ләкин көрәшкә килгән вакытта менә бу егетләребезнең юнәлешләре дөрес. Аллаһ Тәгаләнең сәламәтлекләрен арттырсын һәм киләчәктә дә менә шундый көчле егетләребез менә бүгенге безгә иң замананың авыр вакытында яшибез. Бөтенләй бер булса да, ләкин күңел тынычлыгы бүген юк. Бүгенге үткәргән бәйрәмнәребез киләчәктә дә безнең тагын да алга китүебезгә бер сәбәп булса иде.
Күрешчілерге қорағыз не кәдер күш, ненде шыдамлылық, біздің ғадетлерге нық тамырланғаны бұл күреште мускуллар ғана түгіл, тактика һәм инде әлбәттә жеңуге ұмтылыш та харите. Икенче ел рәттән Татнефть профсоюзы зур спорт бәйрәменә көрәшчеләрне җыя. Бу спортны үстерүгә актив тормыш рәвешен сайлаган кешеләрне хуплауга кертелгән зур өлеш. Түбән Камадан турнирга килгән Рафаэль Калимуллин өчен 9 май көне илнең бөек тарихы белән бәйле. Һәм шулай ук аның өчен бу көн үзен милли спортта күрсәтү мөмкинлеге. Ул бу спорт төры белән 9 ел шөгыльләнә. Рафаэль өчен көрәш гаилә эше. Ул спорт мастеры булган өлкән өнесе үзеннән бара. Чыгабыз без Рушад Мишецель белән җиңәргә, чөнки Әлмәт шәһәрен яклыйбыз. Әлмәт шәһәре көрәштән елдан-ел яхшы результатлар күрсәтә инде. Шуңа Әлмәт өчен көрәшү бик горурланам. Спортчыларның әзерлек дәрәҗәсе һәм көрәшнең кызулыгы тамашачыларны чыгыш сайын борчылырга мәҗбүр итте. Көрәшче Марат Яруллин өчен килдек, җыелдык. Вот без аның өчен инде хәзер җан атабыз. Шул. Менә хәзер көтәбез инде аның чыгышын. Ну, 1-2 ел көрәшә, еще ул безнең йөгереп йөри. Казаннан марафоннан 24 километр үтте. Ул вообще молодец. Нык активный, без бөтенебез гаилә белән активныйлар. Сергееванов Алексей. Гордость района. Ярышлар бүләкләү тантанасы белән дәвам итте. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.